Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Бер ел элек 7 машина яна, гаепләүчеләрне нинди җәза көтә? Урамда да, фатирда да яңгыр, 4104 йортында яшәүчеләр түбәдән су үтүдән канагать түгел. Шолда машиналарны яндыручыларга дәүләт гаепләве төрмә җәзасы билгеләүне сорый, айрым алганда аларны 3 еллык гомуми режимлы колонияга җибәрү сорала. Исегезгә төшерәбез, гадәттән тыш хәл узган елның сентябрында булган иде. 58-нче комплекста төнге сәгать 3тә автомобильләрне күпләп яндыру очрагы булды. Безнең төшерү төркеме 1 елдан соң гадәттән тыш хәл урында һәм суд залында булып кайтты. 58-нче комплекстагы гадәттән тыш хәл турында әлеге автомобиль искә төшерә. Янгын чыкканнан соң 1 елдан артык вакыт узган. Ләкин шуннан бирле машинаны беркем дә алып куймаган. Якындагы йортларда яшәүчеләр әйтүенчә, бу машина ишек алдының тышкы кыяфәтен бузып кына калмый, ә кайбер уңайсызлыклар да тудыра. Мәсәлән, машина кую урынын алып тора, ә алар болай да аз. Бу хакта машина йөртүчеләр сөйли. Алар ташланган машинаның куркыныч тудыруын белдерә. Дети гуляют, прыгают, бегают, мне кажется, это небезопасно. Обычно я сама парковала туда, но после этого я перестала туда парковать. Ну, как-то стараюсь где-то под камерами парковать, чтобы как-то обезопасить. Но от этого никто не застрахован, если вот рядышком поставили. Эту же машину, насколько я помню, подожгли. Узган сентябрьдә машина кую урынына кара кием кигән ир-ат килә. Тикшерү версиясе буенча ул БМВга бензин сибә һәм яндыра. Ут янәшәдәге машиналарга да күчә. Гомумән алганда 7 машина зыян күргән. Аның суммасы 5 миллион 500 мең сум тәшкил итә. Экспертиза адвоката Куприяновой очень сильно разнятся. И разнятся в размере 600 тысяч. Два эксперта. Как так может быть? 600 тысяч разницы. Вот этот вопрос остался в подвешенном состоянии. Дәүләт гаепләве яндыручыны да, заказчыны да 3 елга ирекләреннән мәхрүм итеп, гомуми режимлы колонияга җибәрүне сорады. Гаепләнүчеләр соңгы сүзне 9 ноябрьдә әйтәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. 4104 йортында яшәүчеләр даими рәвештә түбәдән су үтүдән канагать түгел. Аларның фатирларында түшәм һәм стеналардан су ага. Идәндә берничә чиләк су җыелган, ә идарәче компанияга шикаятьләр күршеләре әйтүенчә бернинди нәтиҗә бирми. Йорт хуҗалары белән безнең төшерү төркеме сөйләште. Менә вентиляторны кабызам, духовканы кабызам. Менә шулай бераз киптерәм, килеп ява да тагын җүшләтә. Румина Закирова 4104 йортында инде 39 ел яши, әмма мондый хәл белән беренче тапкыр очраша. Бер атна инде аның түшәменнән һәм стеналар буйлап су ага. Күптән түгел ясалган ремонттан да берни дә калмады, барысы да яраксыз хәлгә килде. Ә фатирны электр һәм газ ярдәмендә киптерергә туры килә ди шаулала. Бик көчле яңгыр яуды, төнлә 12:00дә башланды. Мин 5 чиләк баштан төнлә су түктем. Аннары көндез тагын менә уже бераз карлар, яңгырлар тукташтан, тагын 2 чиләк полностью агып бетте дә, аларны түктем җыеп. Бөтен паласларым җүешләнеп бетте. Идарәче компанияда тиздән проблеманың шишеләчәгенә ышандырдылар. По существу вопроса 4104, течь кровли, сообщаем следующее. По погодным условиям работы будут выполнены в срок до 15 ноября. Материал в наличии. Коммуналь хезмәткәрләр әйтүенчә, түбәдә эшләр һава температурасы 5 градустан югары булганда башкарырга мөмкин. Шуңа күрә аларга җылытканны һәм коры һава торышын көтәргә туры киләчәк. Лилия Гатина, Яна Вальдиу, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолда ватанны саклаучылар фонды эшли, социаль координаторлар хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтәләр. Оешмада билгеләп үтелгәнчә 4 ай эчендә күп эшләр башкарылган. Сугышчыларның ешрак нинди сораулар белән мөрәҗәгать итүләре турында хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова белде. Ватанны саклаучылар фондына гражданнар төрле сораулар белән мөрәҗәгать итә ди социаль координатор Лейла Галеева. Аның сүзләренчә, хәрбиләр сугыш хәрәкәтләре ветеранының таныклыгын рәсмиләштерүдә яки яңадан укытуда ярдәм итүләрен сорыйлар. Бу инде финансылар белән дә бәйле, удостоверениялар белән дә бәйле, семьяларга булдырылган хәтле булышырга тырышабыз. Бүгенге көндә без инде 5 ай буе эшлибез. Фондның максаты хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә адреслы ярдәм күрсәтү, ә аның координаторлары көрәшчеләргә юридик һәм психологик мәсьәләләрне хәл итүдә ярдәм итә.
каждом районе у нас по 2 человека социальных координаторов, то есть и в Комсомольском, и в Центральном, в Автозаводском. И сейчас нового социального координатора взяли по Тукаевскому району. Ватанны саклаучылар фондында медицина һәм социаль реабилитация, дарулар белән тәэмин итү, психологик ярдәм күрсәтү, техник реабилитация һәм шифахана курорт дәвалау чараларын алуда ярдәм итү буенча барлык тиешле ярдәм чараларын алу турында консультацияләр бирәләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мәскәүнең Draw and Go рәсем студиясы рәссамнарына 20-29 октябрь көннәрендә Түбән Камада барлык теләүчеләр өчен акчык мастер-класслар үткәрде. Махсус техник акварельдән алып маркерларга һәм йөзләгән рәсемгә кадәр төрле юнәлешләр. Проект нәтиҗәсе оештыручылар көннән дә уңышлырак булган йомгаклау күргәзмәсендә 310 матур картина тәкъдим итә. Флюид арт, космик иллюстрация, интерьер рәсеме, пастель төсмерләрендәге рәсем һәм фэшн иллюстрация, төрле техника һәм стильләр. Укучыларның дәрәҗәсе дә бер үк түгел. Мәскәүнең Draw and Go студиясеннән рәсем сәнгате буенча мастер-класслар нәтиҗәсе 7 көн эчендә йөзләгән картина. Иҗади проектны Мәскәү рәссамнары Түбән Камага беренче тапкыр алып килә һәм аншлаг җыя. Абсолютно одинаково здесь нету. Здесь у всех какая-то своя, у каждого человека своя грань личности. Он по-другому оттенки передает, интересы. Прекрасной выставкой, но столько талантов оказывается в нашем городе Нижнекамске. Я поражена. Все молодцы. Выставка мне очень нравится. Иң яхшы эшләрне күргәзмәгә туплаганнар җиңүчеләрне дә билгеләделәр. Алар барысы да флюид арт буенча сәнгать бокслары алды. Призерларның картиналары шәһәр билбордларында һәм экраннарда урнаштырылачак. Пастелью первый раз попробовала. Своеобразно, понравилось. Думаю, дальше буду пробовать уже, заказала себе материал. Когда вкладываешься, это видят преподаватели, другие люди. Когда я рисовала именно эту картину, я уже почувствовала, что она им нравится. Түбән Камада сәнгать мастер-класслары беренче тапкыр уздырыла һәм көтелмәгәнчә күп кенә рәссамнарны, тәҗрибәле һәм яңа гына рәсем ясый башлаучыларны җыя. Көн саен студияда ким дигәндә 50 кеше җыелган. Большое количество очень взрослых людей старшего поколения приходило сюда. Ну, дети, понятное дело, им всегда это интересно, родители их записывают для общего развития. Я думаю, им интересно было, точнее, не думаю, уверена, они нам рассказывали о том, как интересно им было познакомиться именно с нашей методикой преподавания. Проект Тибурның яхшы эшләр формуласы социаль инвестицияләр программасы ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Проект очень классный. И вот мы можем прям вот с уверенностью сказать, что вовлеченность и популярность, рвение к искусству у людей очень высокая, потому что ажиотаж был большой. Түбән Кама мэры билгеләп үткәнчә, Сибур компаниясының социаль инвестицияләр программасы шәһәрне якты вакыйгалар белән тулыландыра. Быел гына аның ярдәме белән шәһәрдә әдәби фестивальләр, театр атналыгы узды. Күп катлы йортлар фасадларында мураллар барлыкка килде. Төрле социаль һәм хәйрия акцияләре һәм башка күп чаралар үткәрелде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Время теплых подарков в магазинах «Победа». До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки.